Бірнеше еллар элек Сабантуйда катнаштым мен. Сабантуй мероприятиесында бір авылда болдым. Һәм мен анда Сабантуй икенчерәк ачылды. Мен анда күбрәк кешеләрне күзәттем. Кешеләрнең бер-берсенә мөнәсәбәтен. Һәм шул вакытта мен шундый теге багана янына бауга бәйләнеп куйган тәкәне күрдем. Тәкә ул бер караганда аңлашыла инде, тирлек, аның язмышы билгеле инде ул тәкәнең. Ләкин ул тәкәнең күзләрендә ниндидер тарих бар кебек иде. Ул тәкә кешеләрдән дә тирерәк кебек иде. Ул нәрсәгәдер сөенә иде. Аның күзләрендә тәкә тирлектә инде. Шундый ниндидер бер тере бер тарих бар иде. Һәм мин уйлый башладым. Бу тәкә белән нәрсә булып бетәр икән? Менә нәрсәгә сөенә, нәрсәгә куана икән соң? Кешеләр аңлашыла, аларның үзләренең шундый зур милли бәйрәме, ләкин тәкәне нәрсә көтә? Сабантуй мәйданында шушы тәкәгә карап, бик кызыклы гына шундый әйтик идея туды. Ләкин нинди идея? Сабантуй беткәч, менә бу тиреклекнең, ягъни тәкәнең язмышы ничек, нәрсә булып бетә? Бу спектакльдә тере инструменталь этногруппа булачак. Бу әле моңарчы безнең театр тарихында бөтенләй юк иде. Бу менә шундый кызыклы әйбер. Аннан соң һәр вакыттагыча яңа онытылган җырлар тәкъдим ителәчәк. Без кешеләр һәр вакытта ниндидер мероприятие уздыргач, безнең арттан ниндидер, әйтик, минуслар кала. Ул әйтик анда чүп әйберләр калырга мөмкин. Менә бу чиракта да Сабантуй әлбәттә милли бәйрәм генә түгел, ул үзенең артыннан төрле минуслар да калдыра. Бу чиракта бик күп бихисап чүп-чар кала. Кеше үзенең шу бәйрәм иткәннән соң. Менә бу чүп-чарларның язмышы нәрсә белән булып бетәр? Әлбәттә, бу чистартуга, менә шушы спектакльдә хайваннар безнең как санитар булып, кешеләр бәйрәм иткәннән соң, кешеләрдән калган чүп-чарны хайваннар җыеп, чистартып, Сабантуй мәйданын ниндидер бер гүзәллеккә, матурлыкка китерәләр. Менә бу шулай спектакльнең эчендә була торган әйбер. Ягъни экологик теге бер пласта бар әлеге спектакльдә. Илфак Хафизов ул Тинчурин театрының артисты. Аннан соң ул үзенең чыгышы буенча ул авылдан аның артист булуы драматург, ягъни диалоглар куру өчен бик кирәкле шарт. Чөнки ул артист ничек итеп сәхнәдә сөйләшә, нинди телдә, һәм бу әйберне артист кына аңлый, һәм диалогны көчле һәм сыйфатлы тәкъдим итә ала. Менә шул нәүбәттән мин Илфак Хафизовка тәкъдим иттем. Аның теле бай, аның фантазиясе башка артистларга караганда ничектер үзенчәлекле. Аннан соң аның хәзерге заман яшьләренең сөйләшүе, аралашуын тагын да ачыграк языр өчен мин Мәскәүдә яшәүче, ул үзе тарихчы да, бик яшь кеше инде, ул китаплар нәшер итә. Ринат Абьяновка мөрәҗәгать иттем. Ул ничек итеп шәһәр яшьләре бер-берсе белән сөйләшәләр. Шулай ук шәһәр яшьләре авыл яшьләре белән нинди телдә сөйләшәләр, аларга нинди тема кызыклы, һәм нинди жаргоннар, нинди стилистикада. Менә бу әйберне Ринат Абьянов шәһәр җегете буларак, umuman әйтик, Илфак шикелле укымышлы җегет буларак, ул үзенчәлекле бер пласт кертте әлеге сценарийны, пьесаны корганда. Спектакльдә кирәк иде, борынгы җырларда, югалып барган җырларда кирәк иде. Эльмир Галимов үзенең эшчәнлеге белән ул төрле авылларга, районнарга барып, менә шундый җырларны өйрәнә, аларны яздырып ала. Һәм анда бер-ике яңа җыр булачак. Ягъни кирәк иде миңа борынгы пластны Эльмир Галимов кебек теге
традицияны, базаны, музыкаль базаны нык белгән яшь кешегә мин мөрәҗәгать иттем. Артур Шайдуллин әлеге спектакльнең пластикасын құру, әйтик, аның пластик режиссурасын көйләү. Артур Шайдуллинны мин яңадан чакырырга булдым. Ул Ал җилкәннәрдә шулай ук бер тапкыр мин аны сынап карадым. Һәм безнең эшчәнлек аның белән менә шулай тәңгәл килде. Һәм бу чиракта, әйтик, ул теге рус проза әсәре булса, Ал җилкәннәр, инде хәзер татар үзебезнең милли әсәрдә, менә аңа да кызык булачак. Сценограф үзе Юлия Кораблева Ханума спектаклен күптән түгел генә эшләде. Һәм бу кызның миңа тырышлыгы, дөньяны күрә белүе, икенчерәк күрә белүе нык ошады. 37 артист катнашачак спектакльдә. 37 костюмнар, алар бер-берсенә ошамаган булачак. 37 теге сәхнә костюмын уйлап табу, ул шушындай яшь кешегә костюмнар буенча эшләүче художникка ул авыр әйбер, ләкин ул үзенең нечкәлеген, үзенчәлеген табып, Юлия менә бу спектакльгә үзенең җаваплылыгын, кызыклыгын кертте. Менә бу спектакльдә хайваннар, кош-кортлар үзләре милли оркестр төзиләр. Артистлар, алар музыкантлар түгел. Аларны шушы уен коралларында ничек булса да өйрәтергә кирәк. Ритмны аңларга, ансамбльдә, музыкантларын ансамбльдә эшләүе кирәк иде. Бу чирактан безнең Ильяс Шарипов, ул үзе профессионал баянист, музыкант, ул безгә шушы драматик артистларны халык уен коралларында дөрес уйнау өчен ул консультант та, ул үзе кем әйтмешли, уйнап та күрсәтә. Нәтиҗәдә Ильяс Шарипов белән артистлар арасында менә шундый оркестрны оештыруга зур баскыч булды. Күбесе яшьләр. То есть яшьләр, алар күбрәк балалар психологиясында, яшьләр яшәү рәвешендә нык аңлап, менә бик үзенчәлекле спектакль өчен миңа шундый команда кирәк иде. Әлеге спектакльдә бөтен труппа катнаша. Аннан соң Казан театр күллиятеннән шәкертләр дә әлеге спектакльдә катнаша. Мин үземнең труппамны шушы бөтенләйе белән тамашачыларга күрсәтәсем килә. Аларның бөтенесе дә әлбәттә теге зур планда, әйтик, беренче планда күренмәсәләр дә, ләкин аларның сәхнәдә булуы, менә шушы артистларымны тамашачыларга күрсәтеп, үзем дә шатланасым килде. Һәм тамашачыларында шатландырып, менә шундый труппа бар, көчле труппа бар дип, менә бер шундый теге кичкенә генә спектакльдә мин бөтен труппаны тамашачыларга күрсәтеп, мактанасым, горурланасым, һәм аны тамашачылар да шушы үзебезнең артистларны күреп, шаккаттыру нәүбәтеннән мин бөтен труппаны әлеге спектакльдә катнаштырам. Улырак буын тамашачылар үзләренең балачакларына кайталар, һәм менә монда алар үзләренең балалары, сабыйлары белән бер дулкында яши башлаячаклар. Күбрәк бу ни өчен кирәк? Без һәрберебез дә шәһәрдә яшәсәк тә, чыгышыбыз белән каядыр еракта авылдан. Һәм менә бу олы буын тамашачылар әлеге спектакльне караганда, алар үзләренең авылларына кайтып килерләр. Алар үзләренең сабантуйларын ничектер күңелләрендә яңартырлар дип мин ышанам. Һәм үзләренең балаларын, оныкларын да шушы сабантуйга чакыру теге импульсы яңарыр дигән миндә шундый өмет бар.